Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иңелек бүгінгі тапшыруның төп темалары турында. 1700-дән артык укучы Чаллы мәктәпләрен тәмамлый. Бүген алар зур тормышка аяк баса. Алар белән бергә соңгы кыңгырау тавышын Ләйсән Ханова тыңлады. Олы шәһәрләрдә, Казанда аны тәкмәгә сызмаганнар да инде. Беренче тапкыр Мәскәү проспектында автобус өчен махсус юл билгеләре барлыкка килде. 65-нче микрорайонда яшь наратларны казып алганнар. Агачлар кая киткән, Гүзәл Шихапова ачыклады. Ашыгыч ярдәм килеп җиткәнче бала өйдә туарга өлгерә. Иш шартларында бәби табу нәрсәсе белән куркыныч, хәбәрчебез табиблар фикерен тыңлады. Актив җәмәгать эшлеклесе булу гына түгел, яшь буынны, укучыларны, студентларны әдәбиятка тарту, иҗатка тарту буенча бик зур эшләгән кеше. Шагыйрә Галимә Рәзинә Мөхьяр иртәгә 60 яшьлек юбилейын бәйрәм итә. Россиянең күп кенә төбәкләрендә, шул исәптән Татарстанда да бүген чыгарылыш сыйныфлар өчен соңгы кыңгырау чыңлады. 11нче сыйныфны тәмамлаучылар кими, ә менә 9нчы сыйныфлар арта бара. Узган ел белән быелгы чыгарылышларны чагыштырганда нәкъ шундый тенденция күзәтелә. 2015 елда мәсьәләне барлыгы 1844 шәһәрдәшебез 11нче сыйныфны төгәлләсә, быел алар 100гә кимрәк. Барлыгы 1735 егет һәм кыз өчен бүген соңгы кыңгырау чыңы яңгырады. 53нче мәктәптә узган тантанада хезмәттәшем Ләйсән Ханова булып кайтты. Уй хыяллар канатлы, кулларда чәчәк бәйләме, еларгамы, көләргәме бүген күңелләрнең иләс бер мәле. Бүген Чаллы мәктәпләрендә нәкъ шундый кәеф хөкем сөрә. Чыгарылыш сыйныф укучылары өчен соңгы кыңгырау бәйрәме. 53нче мәктәптә 11нче сыйныфны барлыгы 19 егет һәм кыз тәмамлый. Бүген алар көн геройлары, сәхнә түрендә дә алар. И первый урок, и первый заливистый школьный звонок, и первый наставник, наш первый учитель, кто дверь нам открыл на дорогу открытия. Беренче укучыларны искә алу, мөгаллимнәргә, мәктәп коллективына рәхмәт сүзләре, сыйныфташлар белән чираттагы мәртәбә зур кичәгә әзерлек. Соңгы кыңгырау бәйрәме балалар өчен генә түгел, ата-аналар өчен дә бик истәлекле. Бүген алар ул һәм кызларына караганда да зуррак дулкынлану хисләре кичерә. Бүгенге көн безнең бик дулкынлану, шундый дулкынлана, без көттек шундый озак, безнең балаларның бүген соңгы кыңгырау, алдаларның шундый олы тормышларына юл басу көннәре. Бердәм дәүләт имтиханы һәр чыгарылыш өчен көн кадагындагы мәсьәлә. Инде иртәгә укучыларны география һәм рус әдәбиятыннан сынау көтә. 30 майда рус теленнән мәҗбүри имтихан. 9нчы сыйныфлар өчен инде сынаулар иртәгә үк башланып китәчәк. Телефон! К стене! Ага, у тебя шпаргалка! Это татуировка, бабочка. Чыгарылыш сыйныф укучыларына котлау сүзләрен шәһәр җитәкчелеге депутатлар, укытучылар ирештерде. Чаллыда быел барлыгы 6000-нан артык бала 9нчы һәм 11нче сыйныфларны тәмамлый. Бүген безнең Чаллы шәһәребездә бик зур бәйрәм, барлык мәктәпләрдә дә соңгы кыңгырау бәйрәме, һәм без инде бүген 11нче сыйныф укучыларын олы зур юлга озатабыз. Менә барлыгы безнең 1735 бала бүген балалар өчен соңгы кыңгырау шалтырый, һәм аннан соң инде аларны алдагы көннәрдә сынаулар көтә. Символик соңгы кыңгырау чыңы 11 ел дәвамында төрлесе шатлыгы да, борчуы да булган. Әмма балаларның күбесе өчен мәктәп белән саубулашу шактый күңелсез. Әйе, эмоциялар бик күп булды. Монда выпускной бит. Соңгы көн. Ну, планнар институт, инженер, укрга. Грустно прощаться со школой, не хочу расставаться с учителями. Очень печально на душе. Но у нас еще впереди экзамены, поэтому мы не остаемся до конца. Будем еще ходить, посещать дополнительные задания, подготовимся и, надеюсь, дадим экзамены на отлично. Тантанадан соң һәр сыйныфның үз планы. Кемдер базага, кафега җыена, урамнарда да ак япкычлы, җитди костюмлы чыгарылыш сыйныф егет кызлары бүген күп булачак. Ләйсән Ханова, Алексей Иванов. Яңалыклар.
22 майда узган праймерис нәтижеләре билгеле булды. Федераль исемлек буенча беренче эшлеккә республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Әхмәтов, Дәүләт Думасы депутаты Александр Сидякин, Россиянең финанс министры урынбасары Ойрат Фәрраховлар керде. Шалы шәһәре бер мандатлы округында иң күп тавышны Әлфия Кагогина җыйды. Алдан тавыш бирү тыныч узды ди оештыручылар, сайлаучылар саны көтелгәннән дә күбрәк булган. Республиканың кайбер төбәкләрендә хәтта көннең беренче яртысында ук бюллетеннар җитмей башлаган. Төп нәтиҗәләр июнь азагында партия съездында билгеле булачак. Фәрид Мөхәммәтшин төп максат Думага Татарстаннан баручы депутатлар санын саклап калу һәм арттыру дип белдерде. Әлегә Россия Дәүләт Думасында республикадан 13 депутат. Шаллыда автобуслар өчен юл ачык. Урамнарда җәмәгать транспорты өчен полосалар ясый башладылар. Дөрес, әлегә бары тик Мәскәү проспектында гына, әмма соңрак ул башка урамнарда да пайда булачак. Бу күп кеше сыйдырышлы автобусларның тизлеген арттырырга, ә инде газель һәм фордларны тәртипкә өйрәтергә тиеш. Махсус полосаларның уңай һәм кимчелекле яклары турында алдагы сюжетыбызда. Автобуслар өчен махсус полосалар төп проспектларның барысында да пайда булачак. Иң беренче үзгәреш Мәскәү проспектында булды. Чиратта Хәсән Туфан һәм Вахитов проспектлары, хәтта Сарман проспектында да махсус полосалар пайда булачак. Асфальттагы ак линия бары тик җәмәгать транспортына гына өстенлек бирә. Тик шәһәрдәшләр үз гадәтләрен үзгәртергә ашыкмый. Алар машиналарын автобуслар йөри торган урыннарга куюны дәвам итә. Машины стоят на каждой остановке. Машиналар һәр тукталыш саен уңга сулга борылырга туры килә. Шулай булгач, бу сызыклардан файда юк. Штрафлар сугарга кирәк. Линия ясалган, тик машиналар гына шул урында тора. Как я могу относиться, там машины стоят, по ним все равно ездить невозможно, по этим выделенным полосам. Приходится объезжать. Кагыйдәләрне бозучы машина Тимирязев проспектында да тора иде. Да, вот сейчас об этом задумался переехать. Ладно, хорошо, сейчас, секунду. Руль артындагы яшь шәһәрдәш безнең телекамераны күрүгә тиз генә юл кагыйдәләрен дә искә төшерде, тиз генә машинасын да күчереп куйды. Мондый кагыйдә бозучыларны җавапка тарту өчен автоинспекторлар рейдка чыгачак. За выезд на полосу общественного Җәмәгать транспорты өчен полосага чыккан машина йөртүчегә 1500 сум күләмендә штраф каралган. Бу шулай ук парковкаларга да кагыла. Махсус полосага бары тик 2 очракта гына чыгарга рөхсәт ителә. Уңга борылыш вакытында һәм пассажирны төшергәндә. Махсус билгесе булган такси йөртүчеләр өчен дә полоса ачык булып кала. Әмма законсыз такси йөртүчеләр өчен штрафлар каралган. Ләйсәнханова, Гүзәл Хайбуллина, Тимур Әхмәтнов. Яңалыклар. Шулман проспектында урнашкан инженер шелтәрләрен төзекләндерү сәбәпле аерым участоклар ябыла. 25 майдан 29 майга кадәр Рәис Биләев урамыннан Халыклар дуслыгына кадәр булган участокта транспорт йөреше шикләнә. ГЭС бистәсеннән Яңа шәһәргә таба гына хәрәкәт итү мөмкин булачак. 65 микрорайонда яшь наратларны казып алып киткәннәр. 65-тә 10, 65-тә 01 йортлары янында дистәгә якын агач юкка чыккан. Шимбә-якшәмбе һәм дүшәмбе иртәнге якта КАМАЗ машинасы махсус техника белән 1-2 метрлы агачларны казып алган. Әлеге наратларны кем һәм кая алып киткән? Хәбәрчебез ачыклады. 65 микрорайонда менә шушындый чокырлар саны дистәгә якын. Әле берничә көн элек кенә биредә яшь наратлар үсеп утырган. Чокырларның зурлыгына карап, агачларның яшен чамалап була. Наратлар биредә 5 еллап үсеп утыра иде ди шәһәрдәшләр. Әлеге кадрларны Дмитрий Филатов кесә телефонына төшергән. 3 ираз зур агачларны казып ала. Эшләр 3 көн дәвам иткән. Гаҗәпләнгән яшьлек микрорайоны яшәүчеләре сорауларына бернинди аңлатма да бирмәгәннәр. Нарат һәр вакытта да үсеп китми, бигрәк тә яше зуррак булган сайын аны үстерү кыенрак. Бу агачлар әрәм булырга мөмкин дип борчылар шәһәрдәшләр. Соңрак алар үзләрен яшелләндерү хуҗалыгы хезмәткәрләре диделәр. Әлеге агачларны казып алырга бернинди документлары да юк иде. Мэр кушуы буенча ГЭС бистәсендәге яр буена күчерәбез диделәр. Моның өчен булай да акча каралган бит. Әгәр бирдә төзелеш башлары өчен агачлардан котылырга кирәк икән, ни өчен безнең микрорайонга гына күчереп утыртмыйлар? Комсомол районы турак коммуналь хуҗалыгы белгече безгә бирегә бернинди наратлар да китерелмәде дип җавап бирде. Яр буенда яшелләндерү эшләрен апрель азагында ук тәмамлаганнар. Агачларны чыннан да шәһәрне яшелләндерү хуҗалыгы хезмәткәрләре казып алганмы? Әлеге сорау белән Горзелин хозбелгечләренә мөрәҗәгать иттек. Әмма сорауны ишетү белән телефонны өзеп куйдылар. Яшьлек микрорайоны төзелеп кенә килә. Бирдә нигездә яшь агач куаклар гына. Шуңа күрә дистәләгән наратның юкка чыгуын әлеге микрорайонда яшәүчеләр сизгән. Әлеге 65-тә 10 һәм 65-тә 01 йортлары каршында табигый ысул белән барлыкка килгән агачлар гына. Парк булса әйбәт булыр иде вот здесь. Балалар белән чыгып, йөрергә, прогуляться. Күбрәк утыртсыннар, күбрәк булыр. Кайыннар утыртканнар ухаживают, конечно, но еще
бик еш әле, еш. Менә шушында парк ясасыннар, бик матур бит. Менә монда мотор парк ясап куйсыннар иде. Анда дуслар белән уйнарга рәхәт булачак. Гаилә белән дә йөрергә, бәләкәй балалар белән уйнарга. Төзүче оешманың проект картасы буенча биредә бернинди төзелеш эшләре каралмаган. Шәһәрдәшләр киләчәктә әлеге урынны төзекләндерерләр дип ышана. Дмитрий Филатов исә агачларны законсыз казып алу турындагы шикаят белән Эчке эшләр идарәсенә гариза язган. Барлык булган дәлилләрен дә теркәгән. Хәзер шәһәрдәш 3 көн эчендә җавап көтә. Әлеге вакыйганы без алга таба да күзәтеп барачакбыз. Гүзәл Шихапова, Тимур Ахметов, Яңалыклар. Ашыгыш ярдәм килеп җиткәнче бала өйдә туарга өлгерә. Иш шартларында бәби табу нәрсәсе белән куркыныч, хәбәрчебез табиблар фикерен тыңлады. Актив җәмәгать эшлеклесе булу гына түгел, яшь буынны, укучыларны, студентларны әдәбиятка тарту, иҗатка тарту буенча бик зур эшләгән кеше. Шагыйрә Галимә Рәзинә Мөхияр иртәгә 60 яшьлек юбилеен бәйрәм итә. Гадәттә бар ни сөйләшми, ләкин эссында барысы да мөмкин. Җир җиләкле медвежонок Барни пирожные нибары 59 сум. 24 майдан 6 июньгә кадәр генә. Впервые в Казани состоится долгожданное выступление самого известного мотивационного спикера Ника Вуйчича. 30 мая. Татнефть-арена. Прикоснись к живой легенде. Билеты на официальном сайте lifejumping.ru. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности, доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Туры эфирдә яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Соңгы елларда өйдә бала табу очраклары шактый еш күзәтелә. Әле кичә генә Чаллыда янә шундый хәл булды. Шәһәрдәшебез 4нче баласын өйдә тудырдым. Ашыгыч ярдәм машинасы 10 минут эчендә килеп җитә, тик өлгермим. Бәбине авыр хәлдә Кама балалар медицина үзәгенә китерделәр. Өйдә бәби табу ни белән куркыныч? Хәбәрчебез сюжетында. Кемдер максатчан рәвештә табибларга мөрәҗәгать итми, икенче берәүләр өчен бу физиологик үзенчәлек. Табиблар ярдәм итәргә җитешми кала. Өйдә бәби тудыручыларны табиблар менә шундый 2 төркемгә бүлә. 2014 елда Чаллыда 16 кеше өйдә бәби тапкан. Узган ел 10, быел исә исемлеккә 3 кеше өстәлгән. Если все-таки женщины рожают... Нинди дә булса сәбәп белән максатчан ул түгелме, монда очрак була калса, без ханымнарга барыбер медицина учреждениесенә мөрәҗәгать итәргә киңәш итәбез. Аларны акушер-гинеколог та, неонатолог та караячак. Шулай да бәбине бала туры йортларында табу дөрес булыр иде. Соңгы 3 елда мәсәлән, өйдә бәби табу очракларының икесе балалар сәламәтлегенә тискәре йогынты ясады. Соңгы очрак әле кичә генә булды. Тулгак тота башлаган ана ашыгыч ярдәм чакырта. Әмма табиблар килеп җиткәнче бала туарга өлгерә. Аны тиз арада кома хәлендә Кама балалар медицина үзәгенә алып килгәннәр. Хәзер ул реанимациядә. Бала медицина учреждениесендә туса, аңа вакытында ярдәм күрсәтергә мөмкин булыр иде. Есть такое понятие среди врачей, как называется золотые секунды. Табиблар арасында алтын секундлар, көмеш минутлар дигән гыйбарә бар. Авыр хәлдәге балага бигрәк тә җитлек бит туганнарга беренче мизгелләрдән үк ярдәм күрсәтү мөһим. Беренче реанимация дигән картабызда бар. Анда секундлар белән күрсәтелгән инструкция. Бала өйдә өстәвенә вакытыннан алда туган икән. Әле бу ел фасылның салкын чагына да туры килсә, бәби өчен бик аяныч булуы бар. Дөрес, өйдә бәби табучылар арасында балалары сау сәламәт үсүчеләр дә юк түгел. Тик бу күбрәк бәхетле очраклылык. Хәтта баланы өйдә тудырган очракта да, анага да балага да медицина тикшерү үтү кирәк ди табиблар. Лесен Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Ул мөгаллим Галимә шагыйрәдә. Чираттагы сюжетыбыз Рәзинә Мөхияр турында. Иртәгә шәһәрдәшебез 60 яшьлек юбилеен бәйрәм итә. Рәзинә ханым татар яшьләрен тәрбияләүгә зур өлеш кертә. Кечкенәләр аның кызыклы шигырьләрен яттан белә, студентлар һәм галимнәр фәнни хезмәтләрен үрнәк итеп ала. Хади Такташ, Фатих Кәрим Дәрдемәндне яратып укыган Рәзинә Мөхиярның язмалары 90нчы елларда ук Татарстан һәм Башкортстан журналларында басылып чыга башлый. Рус балалар өчен татар теле дәреслеге авторы да ул. Галимә Чаллы дәүләт педагогия университетында белем бирә. Тәрәзәмне ачам, һәр көн сайын аклык, паклык килеп керсен дип. Бөтерелеп,
усал җилләр исә безнең барлыкны да белсен дип. Резина Мөхияр иҗат кичәсендә чыгыш ясауга әзерләнә. Шигырьне язу бер эш. Аны кешеләр күңеленә үтеп керерлек итеп җиткерә белергә кирәк ди шагыйрә. Аның инде 10 шигырь китабы дөнья күрде. Хәзер Резина Мөхияр 11нче җыентыгы өстендә эшли. Аның битләрендә дини шигырьләр урын алачак. Минем менә 10нчы шигырь китабы Күңел тәрәзәләр дип атала. Анда мин аерым бер бүлек биргән идем дини шигырьләр, ләкин теге күләмен азайтканнар, шуңа күрә дини шигырьләр бүлеге бөтенләй төшеп калган. Минем хәзер аерым шигырь китабы чыгарасым килә. Милләтнең, халкының сыкрауы шагыйрә йөрәге эчендә дип яза Резина Мөхияр. Татар теле язмышы борчуяны, галимә татар телен укыту методикасы, лексикология, лингвопоэтика мәсьәләләренә багышланган 170-кә якын фәнни методик хезмәт, 2 монография, 20 кулланма дәреслекләр авторы. Чаллы дәүләт педагогия университетында инде 23 ел студентлар укыта. Телнең кулланыш дәрәҗәсе түбән. Дәүләт теле булып саналган тел авыр чор кичерә дигән фикердә Резина Мөхияр. Безнең бит хәзер чит телдән бик күп сүзләр керә, бу татар теле өчен генә проблема түгел. Рус теле белгечләре дә моның өчен борчылалар, чөнки көнбатыштан бик күп сүзләр керә. Аларны инде туктатып та булмый, ләкин мөмкин булган кадәр инде үзебезнең татарча терминнарны да куллансак иде. Үй китапханәсен гаилә студент елларыннан бирле туплый. Әлеге өйдә китапка аерым мөнәсәбәт. Гаилә башлыгы Рәиф абый Чаллы дәүләт педагогия университетының рус теле һәм әдәбияты кафедрасында белем бирә. Ике телне чагыштыру һәм телләр контакты темаларына язылган уртак хезмәтләре дә бар. Икебезнең дә бер өлкәдә эшләү, ул безгә эштә дә, тормышны алып барырга да ярдәм генә итә, чөнки бер-беребезне яхшырак аңлыйбыз һәм комачауламаска да тырышабыз, проблемаларны аңлап, эштәге өйдә эш турында сөйләшмичә, нервыга тимичә, аңлап яшәргә тырышабыз, Аллага шөкер. Мәйдан әдәби нәфис иҗтимагый журналының май саны Резина Мөхиярга багышланган. Әлеге санда галимә шагыйрәнең тормыш, иҗат юлы чагылыш таба. Ул безгә татар теле методикасы, сөйләм культурасы кебек фәннәрне укытты. Шулай ук мәктәп белән беренче танышуыбыз да аның ярдәмендә булды. Ул яхшы педагог. Безнең Чаллы әдәби мөхитендә аерым урын тота ул. Бигрәк тә үзе актив язучы гына түгел, актив җәмәгать эшлеклесе булу гына түгел, яшь буынны, укучыларны, студентларны әдәбиятка тарту, иҗатка тарту буенча бик зур эшләгән кеше. Без Резина Мөхиярга уңышлар телибез. Һәм инде шуннан да аның инде киләчәктә әле безне яңа иҗат уңышлары белән сөендерәсенә ышанып яшибез. 60 еллык юбилеен Резина Мөхияр гаиләсе, туганнары, иҗатташ дуслары, хезмәттәшләре янәшәсендә уздырачак. Шагыйрәнең иҗат кичәсе иртәгә 26 майда Энергетик мәдәният сараенда оештырыла. Чара кичке сәгать 6-да башланачак. Керү ирекле. Резина ханымга иҗади уңышлар теләп, Айгөл Юнусова, Тимур Әхмәтнов, Чаллы телеканалы. Тиздән кошлар балаларын очарга өйрәтә башлый. Ояларыннан егылып төшкән кош балалары парк һәм урманнарда гына түгел, шәһәрдә дә очрый. Аларны күргән очракта күпләр бигрәк тә балалар кулга алырга тырыша. Әмма бу ярдәм итәр урынга кошка зыян салырга мөмкин. Мондай очракта нинди кагыйдәләрне белергә кирәк? Белгечләр фикерен хәбәрчебез тыңлады. Можно мне для моего питомца тараканов и червячков? Әлеге чыпчык баласы туганга бер атнада узмаган әле. Аны Тынычлык проспектында тапканнар. Кош үлмәсен дип Айгөл аны өенә алып кайта. Хәзер чыпчык өчен ризык алырга кибеткә килгән. Мы с коллегой с моим пошли. Хезмәттәшем белән кибеткә барган идек. Ул чыпчык баласын таптым диде. Миңа күрсәткәч битараф кала алмадым. Чыпчыкны кулга ияләштерсәң, ул синең өеңдә калачак дигән сүз. Чөнки яңадан иреккә җибәрсәң, ул үзен үзе кайгыртырга өйрәнмәгән була. Ольга Касимова зоокибеттә эшли. Ул интернетта шәһәрдә адашкан кошларга ярдәм итү максатыннан төркем оештырган. Киңәш белән ярдәм итеп булмаса, кошларны Ольга янында кибеттә калдыралар. Приносят птиц. Кошларны һәм кош балаларын китерәләр. Алар еш кына авыру, җәрәхәтләнгән була. Ярдәм итә алсам булышам. Хәзер 2 кошчык бар, аларны иреккә җибәреп булмый. Әле кошчыклар ояда утыралар, бер атнадан соң алар очарга өйрәнәчәк. Әгәр ояда кысан булса, кош баласы төшеп китәргә мөмкин. Юлда кош баласына юлыккан очракта тиз арада аны яңадан оясына куярга кирәк. Оя күренмәсә, куркынычсыз җиргә куярга мөмкин.
Птенца в руки, в принципе, можно взять, если он уже выпал из гнезда. Әгәр кош оясыннан төшсә, аны кулга алырга мөмкин. Оясында булган кошка тотынмаска кирәк. Әгәр ана кошлар баласын кулга алганны күрсә, алар ачулана, балаларын калдырып китәргә дә мөмкин. Әгәр оядан канатланмаган кош егылып төшсә, аның гомерен саклап булмый ди белгечләр. Ә менә канат чыгарган кошчыкларны дөрес тәрбия биргән очракта өй шартларында үстереп булачак. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Барлык чыгарылыш сыйныф укучыларын Олы тормыш юлына аяк басулары белән Чаллы ТВ телекомпаниясе исеменнән тәбрик итәм. Бүген чыннан да дулкынландыргыч көн. Алда сезне зур сынаулар көтә. Уңышлар сезгә. Соңгы кыңгырау өчен әле озак вакытлар күңелле мәктәп еллары турында искә төшереп торсын. Игътибарыгызга тагын бер кат бүгенге бәйрәмнең матур мизгелләрен тәкъдим итәбез. Ә мин сезнең белән иртәгә кадәр саубулашам. Кичләрегез исән-имин.